duyguları herkesler ikisi ederşilerine. Шоу бизнес эстрададан нәрсе белән аерыла? Шоу-бизнесте әлбәттә теге җыр белән генә булмый инде. Дөрестән дә анда бик күп шундый течениеләр, шундый бик күп аның мәсәлән син гениальный искиткеч җырчы булып та чыгалмаска, чыгалмыйча калырга мөмкин. Монда инде тагын акчасы кирәк, тегесе кирәк, монсы кирәк. Русчалатып әйткәндә, постель аша дигән сүзләр алар дөресме булуы мөмкин? Элек тә булган, улай бер Совет заманында да, хәзер дә бар дигәндәй, шуңа күрә ул югалмаячак, улай бер бетмәячәк инде. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.